Кызлар, siz нишлисез? Мин бу шешекне фотога төшермәкче булам. Ә мин үзем төшкән фотоны Инстаграмга куям. Безнең нәни тамашачыларыбыз фотога төшәргә яраталар микән? Бу хакта мин Әминә Әхмәтҗанова, мин Наилә Славина Һәм мин Чәчкә сөйләрбез. Без башлыйбыз! Никадәр авыр булса да, күңелсез хәбәрләр дә килеп тора. Тапшыруның кагыйдәләре буенча хит-парадта Наилә төшеп кала. Озакламый кире әйләнеп кайтам. Көтегез! Җире җиләгем, күре җиләгем, салны көтәм сине шибәрем. Җире җиләгем, күре җиләгем, салны көтәм сине шибәрем. Яхшы яңалык белән дә уртаклашабыз. Бездә премьера! Каршы алабыз! Риана Хәлиуллина! Шулапанга
Җәмилә Асадуллина һәр адымын фотога төшереп йөри. Әбисенә ошаган. Алар икесе дә Инстаграмны бик актив алып бара. Үзенә иптәш тапкан икән инде алайса. Kuşlar kışırları tanışlar Dik tuğan yanında Kaderi tavuşlar Her genge tuğan yok Bergene bergene Рәйхан халык вокаль ансамбле фотога төшәргә бик яраталар. Матур фотолар килеп чыксын өчен 80% күңел халәте, 20% матур мөхит булырга тиеш дип әйтәләр алар. Фотоларны гаилә архивында гына саклайлар. Безгә дә күрсәтерсез әле. Alып карыйбыз кантап, нәя сынай
чын фотомодель. Ул фотога төшәргә бик ярата. Фото матур килеп чыксын өчен нык итеп елмаерга һәм яхшы кәефтә булырга кирәк икән. Бу шоқырдан оқан оқ шишмәлер шыққан жерге енді күш ылыса. Тубықланып, омен тотқан кебек, салқын суын іштім құш ұшла. Кешелерде окунеліккен оқ шишмә, Үзі жырлы, үзі сірлі оқ шишмә. Кешелерде окунеліккен оқ шишмә, Ғұмырге сірлі болып оқ шишмә. Шоқырдан шыққан оқ шишмәлер шифасынан тәнді қышарта. Шет жерлерге кетсем туған жерге, су тарта екен, су тарта. Кешелерде окунеліккен оқ шишмә, Үзі жырлы, үзі сірлі оқ шишмә. Кешелерде окунеліккен оқ шишмә, Ғұмырге сірлі болып оқ шишмә. Кешелерде окунеліккен оқ шишмә, Үзі жырлы, үзі сірлі оқ шишмә. Кешелерде окунеліккен оқ шишмә, Ғұмырге сірлі болып оқ шишмә. Кешелерде окунеліккен оқ шишмә, Ғұмырге сірлі болып оқ шишмә. Бүген фотолар турында күп сөйләштек. Әйе, киләсе йолдызыбыз фотога төшәргә генә түгел, TikTokка да видеолар төшерергә ярата икән. Амелия Фатхиеваны тыңлыйк. Сандугачлы таулар иле акмамыктай тузганак. Минем газиз ватаным син, шау чәчәкле туган як. Томан сарган үзәннәре, зәңгәр күзле күлләре. Туганнан ук таныш алар, якын иттем үзләрен. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин
канатым. Ватанымның тәүге көнен мәңгегә дип ярадым. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Үрләреңә иттең юлдан, барасы да әнә барасы. Син тәкәдә. Син тәкәдә. Айза профессиональ съемкаларда катнаша. Фотода матур чыгар өчен күзләр йылмаеп торырга тиеш икән. Әйе, рәхмәт киңәшең өчен. Әле шуның өстенә ул табигатьтә төрле бүҗәкләрне дә төшерергә ярата икән. Уныда юллар, сулыда юллар, юлларга кемнәр чыгар. Таңда еге җырлап булса, кыз күңеле ничек чыдар. Таңда еге җырлап булса, кыз күңеле ничек чыдар. Егет китәр еракларга, эзләрен яңгыр юар. Кыз көне саен чиле булып, авыл башына чыгар. Кыз көне саен чиле булып, авыл башына чыгар. Көтмәде бүртер кызлара, оныны күнәйле шуар. Яңгыр түгел күз яшьләре, кызның иренен юар. Яңгыр түгел күз яшьләре, кызның иренен юар. Уныда юллар, сулыда юллар, кайтмыйча ничек чыдар. Таңда егет җырлап кайтыр, кыз йөгереп карашы чыгар. Таңда егет җырлап кайтыр, кыз йөгереп карашы чыгар. Таңда егет җырлап кайтыр, кыз йөгереп карашы чыгар. Кадрия Җәләева да фотога төшкәндә бик матур чыга икән. Әлбәттә, әнә бит чәчләрен матур итеп үреп җырлый. Эх, җырла, Кадрия, җырла. Гармун тавышын ишетсәң, һәм йөрәкләр җилкәнә. Кычкырып җырлыйса килә дәртле гармун кегенә. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары. Гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары. Җырлата да биядә дә, татар гармуннары. Гармун тейләренә сыйган халкымның гармуннары.
Әлинә Фахрутдинова фикеренчә, фото матур килеп чыксын өчен тырыш һәм бик игътибарлы булырга кирәк. Бик дөрес әйтә. Алинәнең үзен тыңлыйк. Сандугач тутайым, телен ничек утайым. Сары сандугач тутайым, телен ничек утайым. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек унтайым. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуны ничек унтайым. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Сары сандугач баласын кулларымда сайратам. Сары сандугач баласын кулларымда сайратам. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. Күрер күзгә чибәр түгел, әллә нигә яратам. Күрер күзгә чибәр түгел, әллә нигә яратам. Сандугач күгәрчен, гөлләр үскән күрәмсең. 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 Гөлләр үскән күрәмсең. Гөлләр үскән күрәмсең. Әмма Милина Хәйруллина үзе фотога төшерергә ярата икән. Бигрәк тә сеңлесе белән күп фотолар ясый. Бу фотоларны Инстаграмда күрә аласыз.
Әмінә Тимур Рәхимов үзінің інісін фотоға төшірә, телефонының хәтері тула екен. Ғаиләсе белән дә фотога төшәргә бик яраталар. Һәм аларны истәлек итеп саклыйлар. Күрәсезме? Язылыгыз. Безне интернет киңлекләрендә дә күзәтегез. Кызлар, әйдәгез инде бераз туктап торыйк. Барлык дәни катнашчыларны тыңлап чыгыйк. Аннан соң җиңүчене әйтербез.
йолдызыбыз Рәйдә Госманова. Ул фотога төшәргә дә, чәчәкләрне дә, табигатьне дә бик ярата. Күрәсезме, бер матур фотога төшәр өчен ничек узак итеп тырышырга кирәк? Киңәшләр яхшы булды. Саубулашыр вакыт та килеп җитте. Сезнең белән бүген мин Чәчкә, Милина Хәйруллина һәм мин Нойлә Славина булдым. Пока-пока!